кожалыгында 4396 гектар сөрем жери бар. Шунан 2486 гектарын ялгыш чәчү башкарабыз. Күзгү культуралар 710 гектарда чәчелгән иде. Алар барсы да яхшы халәттә кышны кышладылар. Растенияләр яхшы, аларны иртә яздан токландырдык. Һәм инде ярвай культураларны без основной төгәлләдек. Хәзер менә кукуруз чәчү эшләре бара. Безнең культуралар булсак, будай 660, арпа 650, 40 гектар борчак, 100 гектар солы, 20 гектар бикә һәм 916 гектар башка карман культуралар чәчелде. Кукуруза 100 гектар зернога игәргә чәчәбез һәм 250 гектары силос өчен игелә. Быелгы язгы чәчүдә тырма культивация агрегатлары тагышланды. Чәчүгә, кукуруз чәчүгә кичә чыктык. Көннәр бетмәсә, шушы көннәрдә бетәргә исәп. Барыбер табигать үзенекен итә инде. Яңгырлар яу сәбәпле бераз тоткарлану белән иртә башланса да, яңгырлар яу сәбәпле бераз тоткарланды. Барыбер үз вакытында башланып, үз вакытында бетәргә. Хуҗалык буенча барысы 4 чәчү звеносы эшләде. Егетләрнең аларга сөйләтерлек түгел, барсы да яхшы гына әзерлек белән кирип китеп, бер тон чәчеп чыктык дип әйтәм. Булар Кайнтинов, Ойдар звеносы, Гараев, Инсаф звеносы, Идрисов, Нияз, Идрисов, Равис агрегатлары төп чәчүдә эшләделәр. Шулай бүгенге көндә безнең подкормка эшләре бара бит инде. Азатлы ашамалар белән, чәчкечләр белән топландырабыз. Һәм дә инде үсемлекләрне чүпләннәренә каршы эшкәртү бара. Аның белән бер рәттән ашламалар да салабыз, кертәбез бит инде бөҗәкләргә каршы да. Шундый эшләр башкарылып тора бүгенге көндә. Я вот тут вот так вот